Хисле яр җырларында еллар шаукымы бер дә чагылмый. Ул үз юлын Казан егетләре төркеменнән башлап җибәрә. Аннары дуэт оештыралар. Тормыш иптәше Луиза белән дә аларны мәдәният таныштыра. Гаиләсе дә бүген иҗатта. Улы җырлый, гитар да уйный, кызы матур итеп бии һәм җырлый. Күптән түгел генә иҗатының 25 еллыгына багышланган грандиоз концерт оештырды. Ә бүген исә шушы матур һәм күркәм Сәйдәш мәдәни үзәген җитәкли. Сәхнә хисендә һәр вакыт яшь кунак, бүген ачыктан-ачык әңгәмәгә дә әзер. Серләрен ачармы җитәкчебез шушы маҗаралы сөйләшүебездә. Хәзер беләбез, әйдәгез, рәхим итик. Тапшыруны төшерүдә күрсәткән ярдәме өчен Сәйдәш мәдәни үзәгенә рәхмәтебезне белдерәбез. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Ачыктан-ачык әңгәмәне башлап җибәрәбез. Бездә бүген кунакта Татарстанның атказанган артисты, шушы күркәм Сәйдәш мәдәни үзәгенең җитәкчесе Артур әфәнде Минхаҗев. Хәерле көн, мөхтәрәм кунагыбыз. Сәлам, Ильяс, исәнмесез? Сез шул тиклем танылган кеше, Артур әфәнде. Рәхмәт. Бу чын дөресе, сезне күп кеше белә Казан егетләренең Артуры дип. Шулай. Инде кая гына барма танылган кеше, ә бит чынлыкта да бүгенге көндә Сәйдәш сыман шушындый киң профильле мәдәни үзәк белән җитәкчелек итү айга җиңелләрдән түгелдер. 58 түгәрәк, 3 профессиональ һәм 10 үзешчән төркем. Син уже карап чыктың, өйрәнеп чыктың. Өйрәндем махсус сезнең өчен, әлеге тапшыру өчен. Балалар йөриләр тумыштан дип әйтсәк тә дөрес булыр. 96 яшьлек әбиләргә кадәр. Актив артистлык тормышыннан соң шушы җитәкчелек эшенә кирип китү бик авыр булдымы, Артур әфәнде? Авыр дип әйтмәс идем, Ильяс. Беренчедән, бала чактан музыкаль школага йөреп, мәктәпкә, безнең мәктәп янында как раз сельский дом культуры бар иде. Әлдә бар инде ул иде. Шунда һәр вакыт мин кирергә ярата бирем. Менә нишләптер шунда мине тарта бирә. Җан тарткан. Җан тарткан. Кирип киләдер. Менә әлдә исемдә минем инде күпме еллар узган, әлдә исемдә менә шуның тәме, исе, шул клубнан нимә, идәннәре, кайсы бездә буялмаган. Менә шул хыялым дип әйтим икән инде, шундагы менә теге эчке дөньям ничектер тартылган минем. Шушы буялмаган идәннәр дә җәлеп итте. Әйе, шушы менә мәдәнияткә, шушы менә культурага матур гына әйттереп, инде укып бетергәннән соң артист буларак күп еллар сәхнәләрдә йөреп, кайда гына булмадык, нинди генә клублар, нинди генә дворецлар күрмәдек. Шулай әйттереп 12нче елда мин эшли башладым. Җитәкче буларак. Нинди зур тәҗрибә бит. Миңа калса сезне бүгенге көндә рәхәтләнеп Йолдыз дип әйтергә була, Артур әфәнде. Йолдыз дип әйтергә була. Ну, Йолдыз дип инде Бераз гына читәсезләр. Танылар. Күп вакыт сәхнәдә узды. Шуңа күрә бер яктан ул ничектер теге күңелгә дә рәхәт инде, таныганда. Икенче яктан ниндидер менә барыбер мин әйтергә үзенне матур итеп тотырга, культураны без халыкка алып киләбез. Безгә алар карыйлар. Сәхнәдә барыбер теләсән нәрсә әйтеп тә ярамый бит инде. Сез безгә үрнәк, чынлап. Үрнәк. Шулай булсын да. Шулай булсын. Шулай булсын да. Америкадан килеп кергән төшенчә ди бу, Йолдыз. Бездә ул булмаган моңа кадәр. Бу төшенчәгә сезнең фикерегез нинди? Кайчандыр сез данлыклы ясаган, танылган төркем ясаган Казан егетләрен шушы Йолдызлар рәтенә кертеп карап буламы? Һәм кайчан артист Йолдызга үрелә? Казан егетләре дөрестән дә ул бер шундый, мин аны әйтергә, бер зур бренд. Аны 96нчы елдан без егетләр белән эшләп киттек. Бик каты күп альбомлар язылды. Ул вакытта алай күп җырчылар юк иде. Бүгенге көн белән карасак, biz инде менә бүтән җан тәм белән иртә белән студияда җырлар яза идек.
бер җырны икешәр, өчешәр атна язадыр. Ул ничектер менә шуңа күрә безнең альбомлар да бүгенге көндә әйләнеп кайтсак, тыңласак, алар менә уникаль һәрбер трек. Һәрбер трек, чөнки без аны менә эшләгән вакытта, яздырган вакытта бөтен шушы менә теге энергетикаларны биреп инде әле яшьләр бит ул вакытта. Яшьлек. Менә шулай итеп тамашачыны ничектер үзебезгә яулап алдык. Яшьләр бик каты безне яратадыр. Сәхнәгә чыккач бөтен стадион ыжгырып шауып киләдер безгә. Чынлап та. Ул бит инде менә ул йолдызлык дип әйтеп буласың. Ул вакытта танылган шундый. Чынлап та кем генә кабатламагандыр ул. Талла дигәннәрне. Китеп биргә. Ул гаҗәп популяр иде. Шулай да 15 елыгыз Казан егетләре белән бергә уза. Моның сире нәрсәдә булды? Казан егетләренең феномены кайда иде? Ничә уйлыйсыз менә бүген тынычлап шушы эшебездән шул күзлектән караганда? Менә анализ ясасак, төркемнәр озак эшләгән төркемнәр бик аз. Татар сәхнәсендә алар гомумән бармы? Мин әйтерим, заман егетләре булды, анда санаулы индеме? Казан егетләре ничектер шул вакытта җыелдылар шундый егетләр, менә бер сулыш белән, бер уй белән, бер шундый менә ниндидер индивидуаль кызык һәм шундый дәрәҗәле төркем ясарга дип шул егетләр җыелды. Без бер теге гаилә шикелле итеп яшәдек. Җитәкче булу хыялы сезнең инде ул күптәннән бар, без моны беләбез. Хәтта сезнең сәхнә коллегагыз Марат Галимов та миңа бу турыда әйткән иде. Артурның күптәнге хыялы ул җитәкче булып эшләү иде. Нәкъ тә менә шушы мәдәният йортында. Һәм котлыйбыз әлеге хыялыгыз сезнең чынга ашкан. Мин алай дип әйтмәс идем. Шулай итеп теге хыял минем җитәкче булып эшләргә дип. Ул ничектер үз-үзеннән булып чыкты. Үз-үзеннән булып чыкты. Һәрбер әйберне ничектер тормышта урыслар әйтмешә, просто так не происходит бит инде. Мин монда һәрбер кеше өчен ответственность несу бит инде. Җаваплылык зур. Аралашкан вакытта син үз-үзеңне икенче яктан карый башлыйсың. Ничегрәк син бу руководитель белән аралашасың? Ничегрәк син аңа возможность бирәсең эшләүенә, үсүенә? Беренчедән кирәкле әйбер дип саныйм. Чөнки менә алар шушы безнең балаларыбызга, монда килгән түгәрәкләргә, әни-әтиләргә бирәләр шушы матурлыкны, кирәклелекне. Без әйттек инде Сәйдәш мәдәни үзәген сез байтак еллардан бирле җитәклисез, шулай да ничә ел инде? Сәйдәш мәдәният үзәген мин 18 елдан җитәкли башладым. Аңа кадәр 5 ел? Аңа кадәр мин булдым Вознесениедә. Да. Әйтер идем, Вознесениедә башта эшләмәгән булсам, монда килгән булсам, менә без багажа авырак булган булар иде. Наклы нигез инде шунда оешты. Шунда оешты. Афәрин. Шунда. Менә шулай дип әйтү дөрес булыр микән? Сәйдәш мәдәни үзәгенә җитәкче булып Артур Минхаҗев килгәннән соң, татар эстрадасы артистлары да җайлап кына Сәйдәш залына, аны шушы күркәм сәхнәсенә тартыла башлады. Бу дөресме? Бу фактор сезнең белән бәйлеме? Әллә инде яңартылган Сәйдәш хәзер бөтен артистны да үзенә җәлеп итәме? Юктыр, минем белән бәйле түгелдер. Минем әйтәсем килә, яхшылардан яхшы бу площадка. Монда уникаль оборудование бу көндә Казаныбызда, Татарстаныбызда мондый оборудование, мондый сәхнә возможности һәм зал юк дип әйтер идем. Тамашачыларыбыз да күрәдер. Менә үзегез күреп торасыз, шул кадәр матур. Монда бит әле шулай ук театраль постановканы да, шулай ук академический опера направленияларын рәхәтләнеп развивать була. Шушы урында Бүтән залда, бүтән концертный площадкада ул әйберне күрсәтеп булмый. Искиткеч. Бу площадка менә алган берничә направление рәхәтләнеп монда уздырып була.
Чынлап та Татарстан хакимиятенә шушындай мәдәниятка күрсәтелгән игътибары өчен зур итеп рәхмәт әйтәсе кала Артур әфәнде. Бик зур рәхмәт дип әйтәсе килә. Дөрестән дә бик каты күп көч бирелә. Бик рәхмәтлебез. Бик рәхмәтле чынлап та хакимиятебез әфәрин шушындай матур эшләр башкарганнар өчен. Ул бит менә тамашачы да килә, халык килә, шулай ук менә киләләр, аның турында күрәләр. Аларның монда буласылары килә. Нинди матур безнең файлар, кафелар, библиотекалар. Килде ул баласын кертеп җибәрде түгәрәккә, рәхәтләнеп көтеп утыра. Җылыда, матурлыкта, үзләрен киемнәрен, шубаларын салып, гардеробка сдать итеп, чәй эчеп бәлеш ашап. Чәй эчеп бәлеш ашап, националь блюдо дилме. Шуңа күрә бу үзе бер рәхәтлек. Без моңа бүген инандык. Чынлап та килеп керешкә, якты йөзле хезмәткәрләрегез Артур әфәнде безне кулай җыеп каршы алдылар. Рәхмәт әйтик әле, чөнки җитәкчедән башлана әлеге ям. Сәйдәш мәдәни үзәгендә хезмәткәрләр белән эшләү, ул сезгә җиңелме? Кайданың кыенлыгы, әллә кыенлыгы ул җәмгыять кешеләре белән килеп туамы? Кыенлык була инде ул. Әмма ләкин мин әйтәсе килә, барыбер бөтен әйберне башлара кирәк үзеннән. Һәрбер кеше үзенчә уникаль. Һәрбер кешенең бар үзенең ниндидер фикере, уйлары. Һәрбер кешене ишетергә кирәк, ишетә белергә кирәк. Килешәм. Аннары гына, шуннан соң гына булып чыгала, ниндидер әйтәр бит теге интересный, уникаль продукт дип менә сез нәрсәләр оештырасыз. Ул бит коллективта бөтенләй бер туа. И менә шушы бердәмлелек, менә шушы бер гаиләдә туган әйбер, ул озакка бара торган. Озакка бара торган һәм тамашачыга, халыкка, шулай ук менә төрле төбәкләрдән күргән, ишеткән кешегә кызыклылык тудыра. Һәм аны турында шулай ук сөйли башлыйлар. Шуңа күрә бүгенге көндә безнең Сәйдәш мәдәният үзәге ул беренчеләрдән беренче. Мин аны рәхәтләнеп әйтә алам. Монда эшләргә, булырга, килергә, танышырга менә үзе тартып тора. Шушы нигез. Матур шырлар уза. Шулай ук артистлар хәзер безнең уже сентябрьдән башлап расписание тулы. Хәтта Шулай. Декабрьгә кадәр. Әфәрин. Монда бит әле артистлар гына түгел, монда шулай менә мин әйтеп киттем, конкурс, фестивальләр да уза. Шулай ук спорт комитетлары да уздыра, шулай ук монда семинарлар, лекциялар узалар. Артистларга нәрсә яхшы монда? Алар кирип тә киләләр, аларны матур итеп безне матур кызлар каршы алалар. Администраторлар. Матур кызлар монда җитәрлек, без инде бүген инандык. Шулай. Шулай да тамашачылар борчыладыр. Артур әфәнде, сез киләчәктә шулай да җитәкчеме, әллә яраткан җырчылармы? Җавап бирегез инде шушы борчыган сорауга. Ильяс, күңел аннары нәрсә әйтсәң дә барыбер тартып тора сәхнә тартып тора үзенә. Иҗатны ташлап булмый ди. Иҗатны ташлап булмый. Ташлап булмый. Үзеннән ниндидер җырларымны тамашачыга ишеттерәсе килә. Сәхнәдә үзенне ничектер чыгып, һәрбер кешенең күзенә карыйсы килә. Аларның елмаюын күрәсе килә. Менә ул шунсыз просто невозможно яшәргә. Чынлап та моң тарату ул үзе зур бәхет. Шулай. Әфәрин. Без шушы моңлы ноктада әңгәмәбезнең беренче өлешен тәмамлап, рекламада карап узык, Артур әфәнде. Бездә реклама. Тапшырубызның икенче өлешенә дә әйләнеп кайтабыз. Әйсезгә төшерәм. Бездә бүген кунакта Татарстанның атказанган артисты, шушы күркәм Сәйдәш мәдәни үзәгенең җитәкчесе Артур әфәнде Минхаҗев. Артур әфәнде, инде әңгәмәбезнең икенче өлешендә әйдәгез әле сезнең иҗатыгыз һәм тормыш юлыгызга игътибарны күбрәк ясыйк әле.
Чынлап та ул сезне бит бик кызыклы, әле күптән түгел генә менә шушы күркәм Сәйдәш мәдәни үзәгенең сәхнәсендә иҗатыгызның 25 еллыгына багышланган грандиоз концерт уздыргансыз. Тамашачылардан ишеттек. Мондый тамашаның әле булганы юк иде дип кайтып киткәннәр. Үзем булмадың? Үзем була алмадым кызганыч, ләкин әле очрагы чыгар дип уйлыйм. Алла берсе. Насыйп булсын. Насип булсын. Бу концертның төп феномена нәрсәдә булды дип уйлыйсыз? Ничек шушындый зур, шәп тамаша килеп чыкты? Минем хыялымда бу күптән иде. Шушындый көчле, әйтер идем, шундый мощный музыкантлар белән, шундый зур төркем белән, шундый зур коллектив белән уздырырга үземнең концертымны. Аллага шөкер, дөрестән дә бик матур булып чыкты дип әйтәсе килә. Монда булды оркестрда, инуэнде, монда булды шулай ук государственный камерный хор Милош Таминдаров, монда булды шулай ук төркем Джаев дигән. Һәрбер музыкант үзенчәле көчле шундый индивидуаль кызыклы. Җыелдык бу проектны тамашачыга, халыкка менә 30 мартта үземнең туган көндә шушы матур Сәйдәш мәдәният үзәгендә уздырдык. Bütün возможностьларны тырыштык тамашачы ишетсен дип. Чөнки бүгенге көндә мондый концертлар юк дип әйтер идем. Юк. Юк. Шушындый концертны зур сәхнәдә, шушы матур залда уздырганнан соң без аны тагын повтор ясадык ДК Ленинда, Созгородта. Инде менә хәзер 1-нче, Алла бергән булса, 1-нче октябрь. Кстати, чакырып калам сине. Рәхмәт, Артур әфәнде. Әлбәттә киләбез. Бу инде зур масштаб. Сәйдәш мәдәни үзәгенең җитәкчесе булу әлбәттә яхшы, ләкин сезгә моның өчен сәхнә белән курбан итәргә туры килгән бугай. Артур Марат дуэты. Чынлап та шушы күчешегезнең курбаны булды дип әйтсәк тә хата булмас. Әллә курбан булмадымы? Әйдәгез әле бу җавапны үзегездән ишетик, Артур әфәнде. Артур Марат дуэты бик матур дуэт булды. Без аны дөрестән дә бик матурлап эшләп алдык Марат белән. Без аны белән инде Казан егетләрендә эшләдек 15 ел, аннары менә 5 ел. 4-5 ел, 5 ел аны белән дуэтта эшләдек. Концертлар шулай куйдык. Марат үзе бик яхшы тавышлы җырчы дип әйтәсе килә. Инде эшкә Сәйдәш мәдәният үзәгенә кирип киткәндә инде бер-берсе белән переплетация дип әйтергә. Бер нәрсәгә дә бер нәрсә теге камаша аламый. Юк. Марат үпкәлеп калмадымы? Әйдә инде эшләгәндә 5 ел китте бит инде гомеребез дип андый сүз булмадымы? Менә һәрбер кешенең ниндидер вакыты була. Шулай төркемдә дә ул, шулай коллективлар, шулай хорлар анда. Кайсыр вакытта менә кеше принимает решение. Это мөһим карарлар кирәк тормышта. Мөһим карарлар кирәк, шулай менә. Монда менә шулай булып чыкты. Без бик матурлап Марат белән әлдә элемтәдә аралашабыз. Әмма ләкин минем менә бүтән көчемне биреп шушы Сәйдәш мәдәният үзәгендә эшләсем килде. Шулай да бүгенге көндә сезнең өчен сәхнә икенче планга күчте дип әйтү дөрес була. Дөрес шулай да. Икенче төрле монда эшләп булмый. Алайтып эшләсәң, аны шул ук минем белән эшләгән коллективта руководительләр, педагоглар аны күрәчәк. Һәрберсенә мин тагы бер кабат менә әйтеп китәсе килә. Һәрберсенә внимание кирәк. Һәрберсе индивидуаль. Без бит халык белән эшлибез, без балалар белән эшлибез. Күптән түгел генә нәкъ шушы грандиоз концертыгызда 23 ел иҗатыгызга багышланган сезнең зур хыялыгыз тормышка ашкан, ул да булса хатын-кыз җырчылар белән дуэт башкару. Ул инде кабатламас тембрлы Резида Шәрәфиева дисемме, Назлы Лилия Муллагалиевамы, инде Нәфис Алсу Абелханова искиткеч. Әлбәттә дуэтлар турында сорауны
Нәкъ менә сүзгә яудырырга кирәктер. Дуэтның өстенлеге койда да, кимчелеге койда. Һәм ир-ат һәм хатын-кызлар дуэты бер-берсеннән ни белән аерылып тора, Артур әфәнде, рәхим итегез. Дуэтларга кайтканда, дуэтлар һәр бик каты күп. Күп. Сөендерә ул, Сөендерә. бик тә сөендерә. Гаилә дуэтлары күбәйде. Гаилә дуэтлары күбәйде, матур дуэтлар, матур җырлар, аларга карарга рәхәт. Мин әйләнеп кайтканда инде Ризда Шарафиеваны мин күптәннән инде бик каты хөрмәт итәм, яратам. Лилия Муллагалиева белән без бергәләп инде укыдык. Бергә укыдык. Сабакташлар, димәк. Сабакташлар, Якын ие. Мин аларның старосталары булдым. Аха, җитәкче кеше. Чынлап та җитәкче булгансың инде элек-электән. Алсу Абулханова белән шулай ук күптән без таныш. Казан егетләреннән бирле әле. Без ул вакытта инде популяр Казан егетләре. Алсу әле генә менеп бара сәхнәгә. Бик каты дип кирип килде ул сәхнәгә дип әйтәсе килә. Үзенчәлеге белән менә аның белән дә бик иҗадын, җырларын бик яратам. Шулай ук аның белән дә матур дуэт килеп чыкты. Гаиләгездә бит әле, Артур әфәнде, мәдәнияткә гашыйк гаилә икән. Тормыш иптәшегез Луиза бүгенге көндә Казан дәүләт мәдәният институтында танылган мөгаллимә булса, инде улыгыз күптән түгел генә армия хезмәтендә әйләнеп кайткан, гитарда уйный, җырлый. 13 яшьлек кызыгыз Диана инде бик матур иттереп бии һәм җырлый. Шулай да киләчәктә гаилә ансамбле төзеп, ниндидер гастрольләргә чыгып китү теләгегез юкмы? Балаларыгыз сезнең үзегездән барамы? Әйдәгез әле. Шул турыда да сөйләшеп алыйк. Бер әйткәнем әле Луизага, Луиз әйтәм, әйдә, без дә дуэт эшлик синең белән. Ул минем бик матур җырлый, Луиза. Ул Зәйнәп Зөфәрдә җырлап бирделәр бик каты күп еллар. Ләйлә белән. Бүгенге көндә инде менә шулай итеп Мөгаллимлек юлына аяк басты. Балалар белән эшли ул. Кем белә, алга таба берәр программаны эшләп, шулай ук малай белән, кыз белән сәхнәгә рәхәтләнеп чыгып, гитаралар тутып, думбралар тутып, анда теге барабанлар, ударный установкалар белән ниндидер яңалыкны күрсәтергә уйлаган сурәттә, конечно, ул була кызык. Әйдә әле табышмак булып калсын, без аны җавабын тапсак, тамашачылар бик нык сөенербез, Артур әфәнде. Балалар шулай да сезнең үзеннән китәр сыманмы соң? Минем малай бүгенге көндә ул менә армия хәтледә инде техникум юридическийда укыды. Хукук белгечлеге ягына китәргә тели. Кан бит минеке. Һәм ул үзе ханымнар җырлап та. Ул барыбер җырлый, ул барыбер бии, шулай ук минем кызым да. Шуңа күрә үзләре карасыннар. Үзләре менә ничек күңелләре, ничек кая тарта. Һәрбер кеше үзе юлны сайлап алырга тиеш. Сез бу юлны тормыш иптәшегез Луиза белән инде 1996 елда ук сайлап куйгансыз. 25 ел бергә. Шулай. Күз тимәсен. Әле генә шикелле. Менә бит әйне шире гасыр гомер узып та киткән, бергә гомергә. Карашларыгыз бер-берсен очраткан. Карашларыгыз бер-берегезне тапкан. Безнең тапшыруыбызда Хорда тапты, хорда. Чынлап та чын мәхәббәтме бу? Һәм мәхәббәткә ышанасызмы гомумән? Бик тә ышанам. Мин армиядан кайтканнан соң Яшкаралыда укыдым. Колледж культуры искусств. Минем Айрат братишка инде укыды как раз институт культурада. Шунда бу миңа яңа вакытлар инде альбомны күрсәтеп утыра. Альбомны карыйбыз. Хор монда җырлыйлар алар, монда тагын нәрсәдер, монда нидер тапшыруда. Һәр ике кыз арасында басып тора Айрат. Мин әйтәм, булар кемләр инде? Дип әйтәм. Шибәр кызлар инде. Бу 95 ел. Хәзер бу кемләр инде? Бу менә Луиза ди, бу Лениза ди, бу Луиза ди. Исемнәре дә бит инде тылсым исемнәр. Айсы белән син йөрисең, мин әйтәм. Менә Лениза белән әзрәк аралашабыз. Луиза менә бик шундый әйбәт кыз. Тәрбияле.
Менә карыйм, Ильяс, мен Әйе. карыйм. Әле менә әле генә караган шикелле. Ул вакытка әйләнеп кайтсак хәзер. Менә бит ничектер Алла миңа аны күрсәткән. Бу бит үзе ниндидер бер Язмыш хикмәтеме? язмыш хисмәте. Аннары инде монда укырга килгәч, күреп тә алдым, менә таныдым да. Таныдым да, шулай итеп менә ничектер әкренләп аралаша башладык. Бер общежитиедә яшәдек. Сөйләшеп, аралашып, Булдымы соң? йөреп киттек. Йөрәктә ялкын, күзләрдә очкын дигән. Чыктымы? Булды. Булды. Мин аңа менә беренчедән гашык булдым. Күрдем дә гашык булдым да. Һәм әлеге мәхәббәт бүгенге көнгә кадәр Субханалла, Аллага Яши. шөкер. Мәхәббәт кенә дә түгел, хәзер инде аны икенче төрле әйбере. Хәзер бит инде якын кеше. Якыннардан якын кеше. газиз, җан. Газиз. Аның белән уянасың, йокларга ятасың, ниндидер кичерәсең, матурлыкларны ишетәсең, аны тыңлыйсың, аралашасың, иртә белән чәй ичәсең. Бу тормышның иң матур менә шундый безгә мизгеле бирелгән әйбер. Мин бик моны туеп рәхәтләнеп яшисем килә, Аллага шөкер дип. Инде хәзер җайлап кына тормыш иптәшегездән тагын да газиз кешеләрегезгә, шулай газиз кешеләрегезнең берсенә, ул инде әти-әниләрегезгә әйләнеп кайтыйк әле. Тормышыгызның төрле этапларында Артур әфәнде әти-әниләрегез нинди роль уйнады? Әти-әнигә бик рәхмәтле дип әйтәсем килә. Бүгенге көндә алар матур гына яшәп яталар Бәрәңге районында. Бу инде Мари Республикасы. Мари Республикасы. Менә бер тапкырда миңа әни ниндидер теге каты итеп әйткән сүз булмады. Әни ягыннан. Әтин шулай ук. Алар ничектер менә бирделәр шундый үзен сайла улым. Юк, алай ярамый, менә только менә шулай гына ул дип өйрәтү андый бер булмады. Исемдә юк. Юк. Әти утын кисә. Салкын кыш көне вакыты. Аннары бит әле ярырга кирәк. Чыктым булышырга. Калун балта, аны күтәрәм, ул борылып китә. Менә шул вакытлар истәйме? Күп бит инде газ юк. Үзебез ярабыз, үзебез ягабыз дигәндәй. Бер-икесен ярап алдым, салкын. Куллар, бармаклар өшүде. Туңа. Ишек алдында бит инде әти, бар улым. Үзем ярап бетерәм мин, бар кер. Менә шул әйберләр истә. Менә әти буларак ул бит инде күреп тора. Улымның куллары туңа, ул аны үзе сизә бит инде. Бик зур рәхмәт дип әйтәсе килә. Икесенә дә. Икесенә бик зур рәхмәт. Озын гомер аларга, бер-берсен шулай итеп саклап, бер-берсенә матур сүзләр әйтеп яшәргә язсын. Алар бик бәхетле. Сез дә бүгенге көндә бик бәхетле, Артур әфәнде. Шулай итеп, бәхетле елмаю белән елмаеп утырасыз. Шундай. Шулай булсын да. Шулай булсын Алла Һәрберебез табада. дә шулай матурлыкта, рәхәтлектә мин бәхетле дип яшәргә язсын Амин, шулай булсын. Һәрберебезгә. Бәхетле Шул- булып, бердәм булып яшик. Бердәм булып яшик. Шул вакытта гына дөньяның матурлыгы күренә. Бер-береңгә матур итеп карыйсың, бер-береңгә булышасың. Чынлап та шулай бит. Шулай. Шулайларга да шулай булыр да дип ышанам мин. Амин, шулай булсын. Амин, шулай булсын. Рәхмәт ачыктан-ачык әңгәмә өчен, Артур әфәнде. Бүген инде сезнең күп серләрегез миңа калса тамашачыга күренде һәм ачылды. Инде шундый матур очрашулар чынлап та алга табада насыйп булсын. Амин, шулай булсын. Бик зур рәхмәт сезгә. Хәерле юллар, шушы Сәйдәш мәдәни үзәге әле чәчәк атсын, ә сезнең иҗатыгыз гөрләсен. Рәхмәт бик зур. Тапшыруны төшерүдә күрсәткән ярдәме өчен Сәйдәш мәдәни үзәгенә рәхмәтебезне белдерәбез. Кирәк бит менә.
Сәйдәш мәдәни үзәген җитәкләгәч, Артур Минһаҗевны сәхнәне калдырыр дип уйладылар. Ул бүген ачыктан-ачык әңгәмәдә киресен әйтте. Әйе, мин җитәкче, әйе, иҗат икенче планда, ләкин сәхнәдән беркайчан да китү турында уен булмады дип җавап бирде. Чынлап та, һәрберебезнең дә йөрәгендә иҗат дәрте һәм яшьлеккә мәхәббәткә өмет яшәсен. Сез инде исән-сау булыгыз дигән теләктә бүгенге ачыктан-ачык әңгәмәне тәмамлыйбыз. Рәхмәт бүген безнең белән булганыгыз өчен. Киләсе очрашуларга кадәр, хөрмәтле дуслар, сау булыгыз.